320 хәдис ган Әнәси кала кала Расулуллаһ Әнәс радияллаһу хәбәр итә, Аллаһның илчесе саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйткән: "Бабани мугаҗҗалани гукубатухума фил дөнья." Ике бүлек гөнаһларына, гөнаһларга килгәндә гөнаһларны икегә бүлсәк, ике бүлек инде бу дөньяда инде аның тизрәк шушы гөнаһның җәзасы килә. Кешегә инде шушы ике гөнаһның инде бу дөньяда җәзасы төшә. Нинди гөнаһлар болар? Әл-багью һәм вәл гукук. Беренчесе кешеләр белән гаделсезлек мөгамәлә кылу, икенчесе әти-әнигә буйсынмау. Әти-әнигә буйсынмау. Беренчесенә килгәндә, кешеләр белән гаделсезлек, гаделсез мөгамәлә кылу чынлыкта бу бик зур гөнаһ. Һәм моның субханаллаһ җәзасы инде бу дөньяда килә. Һәм моның инде җәзасы бу дөньяда килә. Һәм субханаллаһ, менә уйлап карасаң, әйтик, шушы дин мәсьәләсенә килгәндә, безнең дин шәригать мәсьәләсенә килгәндә, туры юл әл-хидая, ягъни туры юл, шушы Аллаһ безгә күрсәткән туры юл чынлыкта ул бик җиңел. Бик җиңел. Ул ак, ак белән кара шикелле. Туры юлны аңлау ак белән караны аеру шикелле. Менә карагыз, Аллаһ, менә Аллаһ, бөтен галәмнәрнең Раббысы. Аллаһ динне барлыкка китергән, динне безгә төшергән, иңдергән, шушы динне Аллаһ ясаган, дин. Аллаһ динне ясаган һәм шушы динне аңлатырга кемне җибәргән? Үзенең бәндәсен, пәйгамбәребезне Мөхәммәдне, ягъни Аллаһның пәйгамбәре Мөхәммәдне безгә җибәргән шушы динне аңлатырга. Моны аңлар өчен бер мисал китерәм. Менә кешеләр эшлиләр берәр предприятиедә, берәр заводта эшлиләр. Бу заводның бар директоры, директоры. Һәм бу завод директорының бар уң кулы замы бар. Уң кулы. Һәм шушы заводның эшчеләренә бу директор замын җибәрә бер көнне. Бу зам бөтен кешеләрне җыя да әйтә, менә безнең директорыбыз менә шулай шулай эшләргә кушты дип. Һәм шунда шул ук мизгелдә каяндыр бер кеше килә, бер кеше белмәгән инде кеше килә, юк, алай эшләргә кирәк түгел ди, менә болай эшләргә кирәк дип. Кешеләр кем бар, кемнең сүзен тыңлаячаклар? Әлбәттә инде җүләр кешегә дә аңлашыла, директорның замын тыңлаячаклар. Аллаһ бар мисаллардан да өстен, биек. Аллаһ җибәргән үзенең илчесен Мөхәммәдне. Ну, җүләр кешегә дә аңлашыла, инде менә Аллаһның дине, менә аның илчесе. Тагын нәрсә кирәк моннан соң? Юк, шуннан соң кешеләр әйтәләр, юк ди, безнең мәзхәбтә алай түгел ди. Юк, монда безнең имамыбыз алай әйтергә кушмады ди. Юк, монда алай түгел ди. Бу бит инде, бу бит инде акыллы, моны аңлар өчен ниндидер зур-зур уку йортларын бетерергә кирәк түгел. Бу инде бәләкәй сабыйга 5 яшьлек, 7 яшьлек сабыйга аңлатсаң, менә Аллаһның дине, менә Аллаһның пәйгамбәре, менә пәйгамбәр шулай эшләргә кушты. Менә Аллаһ китабында әйтә, Аллаһка буйсыныгыз, аннары аның илчесенә буйсыныгыз дип әйтә. Нәрсә аңлашылмый монда? Бар нәрсә дә аңлашыла. Мин моны ни өчен әйтәм, субханаллаһ? Шушы ап-ачык диндә, ап динне, дин ап-ачык аңлаешлы булганда, шушы диндә бүген адашкан төркемнәр бар. Кешеләр, адашкан төркемнәр, төрле төркемнәр, Аллаһ Тәгалә үзе сакласын. Нигә соң алар аңламыйлар динне? Нигә алар шушы ап-ачык динне аңламыйлар? Ни сәбәп монда? Монда галимнәр әйтә берничә сәбәп. Шул сәбәпләрнең берсе бу золымлык. Бу кеше кемгәдер золымлык кылган. Кемгәдер золымлык кылган, кемгәдер золымлык кыла, гаиләсенә, хатынына, балаларына, башка кешегә. Аллаһ Тәгалә шуның өчен йөрәген каплый моның. Чөнки золымлык ул бик куркыныч гөнаһларның берсе. Икенчесе, ул ниндидер бәләкәй кечкенә гөнаһларда даимилек яши, ясый. Ягъни һаман-һаман ниндидер бер гөнаһны белә, бу гөнаһның ярамый икәнен, һаман ниндидер гөнаһ кыла, субханаллаһ. Шуңа күрә Аллаһ Субхану тәгалә әйтә бит Коранда, "Фәләмма загу азага Аллаһ кулубакум". Һәм алар үзләре адашканнан соң Аллаһ аларның йөрәкләрен адаштырды. Шуңа күрә золымлык кылудан сакланырга кирәк, чөнки аның җәзасы инде бу дөньяда килә. Икенче гөнаһ әти-әнигә буйсынмау. Әти-әнигә буйсынмау монда инде әти-әнигә кыерсылык, э, явызлык, авырлык китерү турында сүз дә бармый. Монысы инде әлбәттә, әлбәттә. Шуңа күрә валлаһи, валлаһи, менә ишетегез мине. Менә каршымда утырасызмы? Әти әнигә, әти әнигә буйсынмыйча, әти әнинең ризалыгын алмыйча бәхетле була алмый. Бер кеше дә Монда бернинди шик тә юк. Бер кеше дә бәхетле була алмый. Һәм әгәр дә әти әнигә авырлык китерәсең икән, бел, инде бу дөньяда инде озакламыйча сиңа җәза киләчәк аның өчен. Аллаһ инде сиңа бу дөньяда шуның өчен җәзасын җибәрәчәк, әле ахирәттә булачак җәзаны искә исәпкә алмыйча. Ахирәттә булачак җәзаны искә алмыйча. Шуңа күрә Әле шуның җәзасының берсе менә бүген әти-әниеңә ничек син мөгамәлә кыласың, иртә үзеңнең балаларың сиңа нәкъ шулай мөгамәлә кылачак. Нәкъ шулай әле катырак та, начаррак та шулай синнән булачак. Әгәр дә әти-әниң ризалыгын аласың икән, аларны рәхәтләндерәсең икән, иртәгә үзеңнең балаларыңнан иншаллаһ игелек күрәчәксең һәм Аллаһ субхана тәгалә дә сиңа үзенең әҗер савабын инде бу дөньяда җибәрәчәк. Баракаллаһу фикум. Шуңа күрә бу ике гөнаһ инде бу дөньяда аның нәрсә? Инде аның җәзасы килә. Шуңа күрә золымлык кылудан, кешегә нинди генә кеше булмасын золымлык кылудан һәм әти-әнигә буйсынмаудан, аларга авырлык китерүдән саклан. Баракаллаһу фикум.